Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанда 1,5 миллион кеше социаль ярдәм ала. Саба районында 13 мең кешегә 18 төрле түләүләр белән 8 миллионнан артык финанс ярдәме таратыла. Бүген районыбызга ярдәм янәшә помощь рядом проекты кысаларында 3нче тапкыр азык-төлек тутырылган тартмалар кайтты. Җәйге каникул дәвам итә. Саба гимназиясында белем алучылар райондагы 40тан артык оешмада хезмәт куя. Бүген бәйрәм, Россия көне. Россия Федерациясының яңа тарихын һәм дәүләтчелеген билгеләгән төп бәйрәм. Ул 1992 елдан бирле үткәрелә башлый. Чөнки ул елның 11 июнендә Россия Федерациясе Югары Советы тарафыннан Россия Федерациясының дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итү көне карарына кул куела. Рәсми рәвештә бәйрәм яңа исемен 2002 елның 1 февралендә ала. Россиянең хезмәт кодексы яңарганнан соң Россия көне илебезнең барлык төбәкләрендә билгеләп үтелә башлый. Аны дәүләт тарафыннан игълан ителеп, ял итә торган иң яшь бәйрәмнәрнең берсе дип әйтергә мөмкин. 12 июнь безнең Россия бәйрәме көне. Бу уңайдан безнең районыбызда да шактый гына чаралар уздырыла. Бердәм Россия партиясы тарафыннан безнең яшьләр гвардиясы бу бәйрәмгә әзерлек эшләре алып бара һәм бу бәйрәмне зурлап булмаса да үзебезнең район күләмендә уздырып китәргә исәплибез. Шулай ук паспорт өстәле белән берлектә яшь райондашларыбызга яңа паспортлар тапшыру, шулай ук триколор лентлар елда үткәрелә торган чараларның берсе буларак без аны да башкарып чыгарга дип исәплибез. Заправкаларда, кибетләрдә таратып халыкка шулай бәйрәм рухы тудырырга булышырбыз дип. Үземнең чыгыштан файдаланып, райондашларыма әйтәсе килә. Менә безнең бу бәйрәм декларация кабул итү көне белән Россия көне бәйле. Безнең алдыбызда тора яңа өстәмәләр конституцияга кертү. Без барыбыз да бик теләrik. Бу көндә бик актив катнашып, Татарстаныбыз шушы Россия дәүләт ичендә булганлыктан киләчәктә үзебезнең Татарстаныбыз тагын да мөстәкыйльрәк, тагын да үзенең булган вак-төяк проблемаларын хәл итә алырлык дәрәҗәдә үссен, яшәсен. Мин барыбызны да райондашларыбызны чакырып калам шушы конституцияга килергә, катнашырга һәм уңай нәтиҗәләр бирә торган тавышыбызны бирергә. Менә без белгәнебезчә, соңгы елларда бу Россия көне тагын да җанлана, тагын да зуррак төс ала, бәйрәм төс ала. Элек менә без хәтерлибез 90нчы елларда, даже 2002дә игълан ителгәннән соң, декларация кабул ителгәннән соң Россия көне. Ул вакытта алай ук ниндидер менә җанлылык күренми әле. Аннары инде ял көне игълан иткәч, халыкта шундый сораулар туды. Ниндирәк бәйрәм ул, ничегрәк нәрсә ул дип. Но соңгы вакытта менә Путин тагын да катырак игътибар итә башлады бу бәйрәмгә һәм дөрестән дә күп кенә сораулар, оказывается, Россия дәүләт буларак бик ачык та кебек түгел безгә. Менә хәзер Татарстан буенча үзебезнең конституцияны яклап бик күп мөрәҗәгатьләр чыга башлагач, Россия эчендә булган дәүләтебезне ныгыту ничектер менә тагын да үзен күрсәтергә мөмкинлек булган кебек тоела. Мин уйлыйм, инде киләчәктә үзебезнең Татарстаныбыз Россия дәүләт эчендә мөстәкыйль, нык, таза дәүләт булып калсын дип. Россия көне милләтләр бердәмлеге, ватаныбызның бүгенгесе киләчәге өчен җаваплылык символы булып тора. Бу гражданнар арасындагы татулык, кешеләрнең тынычлык бәйрәме. Как было, так есть и так будет всегда.
Атна башында илебезнең мәрхәмәтлелек, риясызлык, фидакарлык үрнәкләре күрсәтүче иң күркәм һөнәр ияләрен зурладык. Сүзебез социаль хезмәткәрләр турында. Һөнәрләренең исеменнән үк күренгәнчә алар гел ярдәм итүдә. Бәйрәм көне Сабада яшәүче Сәгыйтовлар гаиләсе өчен күңелле кичерешләр белән истә калды. Гөлнара кешеләргә җылы мөгамәлә, эчкерсез караш, түземлек сорый торган хезмәт башкара. Балкыш тернәкләндерү үзәгендә социаль хезмәтләр буенча белгеч ул. Бу өлкәдә стажы 14 ел. Олы йөрәкле бу ханым гаиләдә яраткан әнидә. Матур йортлар салучы ире Фәргать белән алар 9 бала тәрбиялиләр. Айзат белән Айрат колледжны тәмамлап, армия сафларында да хезмәт итәргә өлгергәннәр. Айгиз Мәскәү шәһәрендә белем ала. Фәридә, София, Булат мәктәп укучылары. Энеләре Айдар исә быел 1-нче сыйныфка бара. Фәрит белән Азимурат бакчага йөриләр. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының хатын-кыз депутатлар тарафыннан оештырылган Мәрхәмәт милосердие оешмасы уздырган видеоконференцияда Сәгыйтовларның 6 баласы катнашты. Бәйрәмгә чакыруны көтмәгәндә кабул иткәннәр. Безгә бу бүген барасы бәйрәмгә яңалыкны үзебезнең директорыбыз Закирова Гүзәл Рустамовна хәбәр итте. Көтелмәгән шатлык булды инде бу. Тиз генә арада әзерләнеп киттек. Шундый зур бәйрәмгә баруыбызга бик шат булдык инде. Балалар да шатланды, без дә генә шатландык. Хатын-кыз депутатлар хәйриячелек фонды мәрхәмәт кутлады. Безнең балаларыбызга бүләкләр тапшырдылар. Бүтән балаларыбызга дагы семьябызга планшет бүләк иттеләр. Һәм тагын да истәлекле бүләкләр бирделәр. Фәридә Сәгыйтовлар гаиләсендә 4-нче бала. Инде булачак һөнәрендә сайлаган. Минем бабаем невролог врач булып эшләде. Мин аның эшен дәвам итәсем килә. Һәм шулай ук табиба буласым килә. Гаиләдәге кыз баланың икенчесе Саба гимназиясының 4-нче сыйныфын тәмамлаган. Казан каласыннан алып кайтылган бүләкләргә ул да чиксез шат. Безгә бүген бик күп бүләкләрне бүләк иттеләр. Алар миңа һәм минем гаиләгә бик кирәк булачаклар. Тасырның 100 еллыгы уңаеннан Булат шигырьдә өйрәнеп килгән. Минем исемем Сәгитов Булат Фәргатович. Мин Саба гимназияның 2-нче сыйныфны бетергән. Республика 3000 необъятный Татарстан. Ты милый дом миллионов человек, и для любого гостя теплый стан. Давайте еще раз поаплодируем этой замечательной семье Сагитовых. Кешеләргә күрсәткән ярдәмнең үзеңә дә кире әйләнеп кайтуын тою олы бәхет ди ана даны медале иясе. Иң беренче рәхмәтләремне җиткерәсе килә хөкүмәтебезгә, үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка. Аннан соң инде Татьяна Петровна Ларионова безне бик җылы кабул итте. Бүтән балалар белән танышып чыкты. Балаларның сәләтләрен, казанышларын бик җылы итеп кабул итте. Барудан бик канәгать калдык. Бездәген, иремдәген, балаларыбыз дагын бик канәгать калдык. Социаль хезмәткәр булып, башкаларга яшәү кеше бирә белүче генә эшли алуын районыбызның башкарма комитет аппараты җитәкчесе Марат Кәримов та сызыклады. Мен бик ошаганы менә Татьяна Петровна әйткән. Монда теге сезнең эштә теләсә кем эшли алмый инде. Монда зур йөрәкле булып, барлык күңелне биреп, шушы кешеләр белән, шушы балалар белән бергә булып, күңелне биреп, җанын тәнен белән кирип эшләсәң генә, тәм табып, ләззәт табып, бөтен бирелеп эшләсәң генә һәм инде шушы чипшин профессионал булсаң гына инде эшегез бара. Шуңа күрә без барыгыз да сезне шундый кешеләр дип уйлыйбыз, сезнең хезмәткәрләрне дә шундый кешеләр дип уйлыйбыз. Зур хезмәтегез өчен рәхмәт. Чара ахырында башкалар турында кайгыртуга җаны тәне белән бирелгәннәргә мактау грамоталары һәм бүләкләр тапшырылды. 1 июнь мәгълүматлары буенча Татарстанда 1,5 миллион кеше социаль ярдәм ала. Моның өчен федераль һәм дәүләт бюджетыннан барлыгы 22 миллиардтан артык акча каралган. Безнең Саба районы буенча гына да халыкны социаль яклау бүлеге аша 13 мең кешегә 18 төрле түләүләр белән 8 миллионнан артык финанс ярдәме таратыла. Җәй башыннан Татарстан Россиядә беренчеләрдән булып максатчан ярдәм күрсәтү программасын сыный башлады. Сүз 3 яшьтән 7 яшькәчә балалары булган аз керемле гаиләләргә исәпләнгән акчалата ярдәм турында бара. Бу хакта тулырак Раилә Галявина хәбәрендә. Саба районы социаль яклау бүлегендә хәзер эпидемия вакытында халыкны алдан язылып кына кабул итәләр. Кирәкле мөһим сораулары туганнарга җаваплар шулай ук телефон аша гына да бирелә. Ә инде күпчелек барлык тиешле түләүләрне электрон рәвештә гаризалар калдырып эшләүнең җиңеллеген
аңларга өлгөрдү дияргә кирәк. Бу көннәрдә материаль ярдәмнәр түләү бүлегендә эшләүче белгечләр яңа төрле гаризаларны карый, кабул итә башладылар. Ул 3 яшьтән 7 яшькәчә балалары булган аз керемле гаиләләргә кагыла. 3 яшьтән 7 яшькә тикле булган балаларга түләнә торган яңа төр выплатаны дагы әкренләп кабул итә башладык. Июнь аеннан башланып китте заявлениеларны кабул итү. Бүгенге көндә күп балалы семьяларны, 5тән артык балалары булган семьяларны аерым запись белән кабул итәбез, чөнки инде бу семьялар аеруча внимание сорый. Ләкин бүтән семьялардагы шушы яшьтә булган балалары булган семьялардагы яисә язылып, яисә электрон рәвештә, электрон бит инде ул җайлары өйдән дә чыгып торасы түгел, урынында гына җибәрәсең, китә. Портал аша килгән заявлениеларында, булай килгән заявлениеларда бер чиратта карыйбыз инде. Олыяз авылыннан Анастасия Хурамова нәкъ менә шушы пособиегә гариза калдырырга бүген язылып килгән. Аның 7 баласы бар. 2 улының яше яңа төр түләү критериена туры килә. Әни кеше бу акчаларны ала алсак, гаиләгә зур ярдәм булыр иде дип сөенә. Да, это поддержка, любые деньги, поддержка для семьи. Семья большая. Бу пособие июнь айыннан мөрәҗәгать иткәннәргә соңгы 6 ай, ягъни гыйнвардан июньне кертеп җыеп түләнә. Һәм конкрет сумма исәп-хисап счетына күчкәнче гаиләнең кереме ныклап исәпләнә. Барлык тиешле документлар ведомстволар арасында запрослар ясатып алына. Монда әти-әнинең рәсми эштә эшләүе иң мөһиме булып тора. Шул очракта гына керемнәр, салым, пенсия фондларында күренәчәк. Кеше электрон гаризаларда үзенең уртача хезмәт хакын күрсәтеп яза. Кеше үзенең доходын әлбәттә түгел сумма яза алмый бит инде ул инде аңлашыла. Ул средний үзенең доходын куя. Программадан үтеп китсен өчен заявлениесе, чөнки доходка бәйле бит инде әйткәнемчә, ләкин заявление каралганда доходны без запрос белән алачакбыз. Кешенең базада булган түгел доход алыначак. Ул куйган сумма түгел инде. Халык теленә Путин акчасы 33 мең дип кирип киткән әлеге пособиегә 3 яше тулып киткән һәм 7 яшькәчә балалары булган һәр кемдә гаризаны калдыра ала. Аның инде тию-тимәвен әти-әнинең 2019 елга 12 ай хезмәт хакын, милек керемнәрен кертеп, белгечләр үзләре исәпли. Ул прожиточный минимумның яртысы булачак инде. 9200-дән артыграк безнең прожиточный минимум 4700 тирәсе. Ул инде җыелып түләнелә торган була беренче аенда. 33 меңгә якын була инде. Бүгенге көндә райондашларыбыз актив рәвештә электрон портал аша гаризаларны инде яза башлаган. Бүлек мөдире Фирдәүс Галиева сүзләренә караганда, алар һәр иртәдә 30дан 60ка кадәр шундый мөрәҗәгатьләрне күрәләр һәм аларның барысы да үз вакытында карала. Хәзерге көндә без портал аша шушы государственный муниципальный услуга аша 120 заявление кабул иттек инде. Аларны көн сайын көнлекне эшкәртеп барабыз инде. Заявлениеләр 10 көн эчендә каралырга тиеш инде. Әгәр дә инде теге доходлар ниләр тагын бүтән җирле организацияләрдән әйберләр килеп бетмәсә, 20 көн эчендә карала торган әйбер инде. Аннары һәрбер нигә заявителгә үзебезнең ниләрне җибәрәбез инде, теге ответларны җибәрәбез инде. Бу төр түләүләр буенча бүгенге көнгә 22 гаризага пособие инде билгеләнгән. Шулай булгач эш кузгалды дияргә кирәк. Ә гомумән алганда гаризалар агымдагы елның 1 декабренә кадәр кабул ителә. Сораулары туганнарга 22817, 22818, 22819 телефоннарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Районыбызда айрым категория гражданнарга катлаулы эпидемиология вазгыяты чорында Татарстан президенты инициативасы белән булдырылган азык-төлек продуктлары җыелмасын тапшырдылар. Бүген 12 июнь көнне ярдәм янәшә помощь рядом проекты кысаларында чираттагы азык-төлек тутырылган тартмалар кайтты. Спорт комплекска продуктлар җыелмасын алырга авыл җирлекләре башлыклары да килгән иде.
Бу чарага катнашып булган кешеләр азык-төлек җыелмалары төялгән йөк машинасы янына иртәнге сәгать 6-да ук җыела башлады. Фураның безнең Саба районына 3нче тапкыр кайтуы. Мондый җыелмалар авыр хәлдә калучылар өчен бик сизелерлек ярдәм. Бүген безнең районга 3нче транш ярдәм янәше акциясында менә азык-төлек коробкалары кайта, 3нче тапкыр әйткәнемчә кайта. Барлыгы безнең 4 транш булачак. Тагын 2 атнадан без соңгы тапкыр шушы азык-төлек продукциясын көтәчәкбез. Белгәнегезчә, районыбызда шушы соңгы санитар-эпидемиологик вазгыять аркасында авыр хәлдә калган гаиләләргә, аз керемле гаиләләргә, өлкәннәребезгә, аерым яшәүче аз керемле пенсиялар алучы һәм шәхси эшмәкәрләр, үз мәшгульләр, кемнәрнең менә бу вазгыять аркасында инде керемнәре биткән, әзәйгән, менә шушындый категориялар билгеләнеп, шушы категория халкыбызга, гаиләләребезгә, райондашларыбызга безнең 540 коробка янәдән кайтты, азык-төлек коробкасы. Әйткәнемчә, шул 4 транш булачак безнең барлыгы. Инде бу республика президентыбыз игълан иткән акция, республика президентыбызна барлык район халкыбыз өчен шушы азык-төлек продукциясын алган халкыбыз исеменнән без зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Инде федераль ярдәмгә карамастан республикабыздан шушындый 55 мең санлы менә әзме күпме коробка таратыла. Бу бик зур ярдәм дип уйлыйм без. Мин үзем халкыбыз безнең моңа бу ярдәмгә бик зур рәхмәтледер. Тартмада көнбагыш майы, ярмалар, гомумән көндәлек ихтыяҗда булган азык-төлек. Аларны бушату, санау, яңадан тияүгә җаваплы булган егет-кызлар бу чараның үзәгендә кайный. Иң күп тартма Саба шәһәр җирлегендә таратыла, барлыгы 170. Аннан кала Шәмәрдән авыл җирлеге. Кайтуга тиешле кешеләргә тапшырачак бездә Алиса Гомарова. Бу эш яшьлек яшьләр үзәге волонтерлары һәм социаль хезмәткәрләр кулында. Без бүген ярдәм янәше акция кысаларында Шәмәрдән авыл җирлегенә 123 коробка алып кайтып китәбез. Һәм инде әлеге коробкаларны алып кайткач, иң элек авыл җирлегендә машиналарга распределять иткәннән соң список буенча шушы списокта булган кешеләргә әлеге коробкаларны өләшеп чыгачакбыз. Шәмәрдәнләрдән соң кабул итеп алу урынына измәлләр килеп басты. Җирлек башлыгы Альмир Шәйхетдинов үз контролендә 29 тартманы кул куеп алды. Җирлегебезгә 29 гаиләгә шушы коробкалар бирелә. Инде моны бик зур рәхмәтләр белән кабул итәләр. Һәрбер гаилә инде бу безнең республикабыз тарафыннан дип әйтергә кирәк. Бик зур ярдәм, зур рәхмәт аларга. Менә сезнең җирлектә халык пандемия чорында ничек яши? Үзгәрешләр булдымы? Үзгәрешләр дип һәр кеше инде үзенең безнең куелган чараларны һәрберсен Аллаһка шөкер төгәл үтәп баралар. Инде менә безнең андай зур күләмдә дип әйтәләр штрафлар салынганы юк. Аллаһка шөкер кибетләр, халык бу чорны дөрес итеп кабул иттеләр һәм дөрес итеп кенә өйләрендә утырып үткәрү җибәрделәр дип әйтергә кирәк, Аллаһка шөкер. Әлеге акция бик күпләргә сөенечле мизгелләр бүләк итә. Чара 12 июнь Россия көненә туры килүе белән дә истә калачак. Һәр авыл җирлегенә триколор тасмалар да кайтып китте. Азык-төлек тутырылган тартмалар күтәреп кергән волонтерларга һәркем рәхмәтле. Бергә булганда гына катлаулы вазгыятьтән җиңел чыгып була. Уку йылы тамамлануга билим бирү учреждениялары икенчесенә әзерләнә башлый. Бу өлкәдә дә эш фронты киң. Документ, төрле ремонт, бакча эшләре 1 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Быел безнең районда иң зур капиталь ремонт дәүләт программасы буенча Юлбат төп мәктәбендә ясала. Моның өчен 24 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бүгенгә нинди эшләр башкарылган? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Юлбат мәктәбе 1989 елда төзелгән. 2016 елга кадәр ул урта мәктәп статусында иде. Хәзер төп белем бирү йорты. Февраль аеннан бирлек күзгә күренерлек эшләр башкарылган. Фасад, мотор, төрле төсләр белән металлосайдингтан эшләнә. Тәрәзәләр тулысынча пластик алыштырыла. Брусчаткадан җиренә җиткереп бина тирәли отмостка ясалган. 2020 елда республика программа нигезендә капиталь ремонт списогына кертелде. Бүгенге көндә менә ремонт эшләре яхшы гына бара. Ремонт эшләрен башкара безнең Сабабызның 159 ПМК төзелеше оешмасы. Бүгенге көндә инде февраль аеннан бирле ремонт эшләре безнең бара. Иң беренчеләрдән булып менә бинабыз тышланды тышкы яктан, фасад инде ул дөресен әйткәндә һәм отмостка эшләре эшләнде менә
тәрәзәләр бик искергән ие, тәрәзәләр пластикка алмашынды һәм откослар эшләнде. Мәктәпнең майданы 1196 квадрат метр. Соңгы вак ремонт эшләре 2012 һәм 2016 елларда үткән. Килеп кергәч тә күзгә спортзал ягы ташлана. Монда эшләр тамамлану стадиясында. Диварларда яңа панель, идәне агач. Соңгысын шомартып буяп куясы калган. Ремонт үз тәртибе белән дәвам итә. Иң элек апрель аенда сантехника алыштырыла, җылыту турбалары яңартыла. Идәннәрен эшләү өчен 10лап КАМАЗ машинасы ком кайткан. Аның өстенә стяжка ясалып, пеноплекс белән җылытылган. Һәр җиргә мәрмәр түшәләчәк. Менә күреп торасыз, без хәзер мәктәпнең 2нче катында, менә бу безнең химия һәм биология бүлмәсе. Элек безнең классларда җәелгән иде линолеум һәм агач идәннәр, һәм менә безнең шушы ремонт вакытында монда түшәлә мәрмәр плитәләр. Ул сыйныфларда һәм инде коридорның 1-2 катында булачак. Төзүчеләр үз эшенең остасы, вакыт белән исәпләшмичә эшне сыйфатлы итүне максат итеп куйганнар. Ашханәдә ремонт тиешле стандартларга, янгын куркынычсызлыгы таләпләренә җавап бирерлек итеп башкарыла. Дивары металл блокхаус, әзерләү ягы плита белән ясала. Балалар белем алучы 16 сыйныф бүлмәсе бар. Бинада диварларның күп өлеше гипсокартон, түшәмә, армстронгтан булачак. Параллель рәвештә электр үткәргечләрен дә яңарталар. Элек салкын булуы белән дискомфорт тудырган 2нче катта уңайлы температура урнашуы шулай ук ремонтның өстенлекле ягы. Баскычлар да уңайлы мөхит программасы таләпләренә җавап бирәчәк. 20ләп яңа ишек кайтуында көтәләр. Мәктәп танымаслык булып үзгәрәчәк. Быел биредә 9нчы сыйныфны 7 бала тамамлаган. 1нче сыйныфка 9 бала керә. Саннарның артуга таба баруы да демографик хәлнең яхшыруы турында сөйли. Бөтен менә район күләм конкурсларда, республика күләм конкурсларда инде актив катнашып килдек. Шулай ук җиңүләребез дә бар. 2 укучыбыз республика күләмендә олимпиадада уңышлы алдынгы урыннарны алдылар һәм шулай ук күп кенә тәрбия өлкәсе буенча да конкурсларда актив катнашып, матур гына күрсәткечләргә ирештек. Биредә төзелеш, ремонт эшләре бөтен җиргә җәелдерелгән. Күршедәге Ромашка балалар бакчасында да нәкъ шундый капиталь ремонт башкарыла. Юлбат төп мәктәбенең мактанып сөйләрлек яшелчә, җиләк-җимеш бакчасы да бар. Монда да җәй буе эшнең тынып торганы юк. Безнең ремонт эшеннән тыш инде шушы җәйге чорда бакча эше белән дә актив шөгыльләнәбез. Менә коллектив кеше белән утыртылган күреп торасыз монда. Безнең 10 соты җирдә менә суган, менә бу кырыйда безнең сарымсаклар, викториялар, шулай ук яшь карлыганнар утыртылды, шулай ук кишер һәм чөгендер утыртылды бакчага. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә безнең коллективка. Бөтен эшләрне нинди генә эш булмасын, бергәлектә бердәм булып башкарабыз. Һәр бер көн исәптә һәм эш темпларын киметергә һич тә ярамый. Капиталь ремонт төзүчеләр өчен генә түгел, мәктәп коллективы өчен дә авыр һәм мәшәкатьле эш. Аның каравы, яңа уку елын яңа мәктәптә башлаячаклар. Соңгы елларда мәктәп укучыларына җәйге каникул чорында ял итеп кенә калмыйча эшкә урнашу мөмкинлеге дә тудырыла. Саба гимназиясында белем алучылар райондагы 40тан артык оешмада хезмәт куя. Июнь аенда 50дән артык бала эшкә урнашкан. Хәбәрчебез Гөлшат Галиякбарова сюжетына күз салыйк. Җәйге чорда эшкә урнашу укучыларга күпмедер акча эшләү белән бергә алар арасындагы тәртип бозуларны кисәтергә һәм яшьтән хезмәт тәмен татырга да мөмкинлек бирә. Саба гимназиясе укучылары районыбыздагы төрле оешма предприятиеларда эш белән тәэмин ителәләр. Билгеле, яшь үсмерләрне эшкә алуның үз таләпләре бар һәм ул бик зур җаваплылык сорый. Шуңа күрә балаларны төрле һөнәрләр буенча эшкә билгеләгәндә барсы да хезмәт түре дә, баланың шәхси үзенчәлекләре дә, яше дә исәпкә алына ди Саба гимназиясенең социаль педагогы Гөлнара Шихабиева. Менә балаларның көтеп алган каникуллары да җитте. Ялларын матур һәм файдалы итеп үткәрү өчен һәр елны май аенда балаларны эшкә урнаштыру эше башкарыла. Быел май аеннан ук 140 балага 3 айга 40тан артык Саба бистәсенең оешмаларына эшкә билгеләнү булды. Балалар 1 июньнән ук эшли башладылар. 1 июньнән безнең менә июнь аенда 50 бала эшли. Июль аенда 60 бала эшли. Август аенда 30 бала эшләү көтелә. Алар барысы дагы хезмәт урыннары белән билгеләнгән, эш оешмаларына билгеләнгән, һәрберсенең үзенең нинди хезмәт, нинди эш башкарасы куелган, билгеләнгән һәм һәрбер оешма шуны раслап мәктәпкә справкалар җибәреп бетерде. Саба гимназиясендә бүгенге көндә 10 бала эшли. Шуның 8-е ХЭК организациясеннән техник хезмәткәрләр эшен башкара һәм берсе лаборант эшен башкара, икенчесе инде обслуживающий персонал эшен башкара.
Негізде барсы дагы малайлар менә пишен чабалар. Кызлар мектеп территориясында моторландыралар, су сибеләр, шу бутыйлар, кабинетларны егыга, менә болашак егыга әзерлиләр, җыештыралар, кабинетларны юалар, коридорларны җыештыралар, юалар. Негізде шундый эшләр. Саба гимназиясы укучыларының бер өлеше биредә үк эшкә урнашкан. Яшьләрне бәйле рәвештә аларга эш тапшырыла һәм эш сәгатьләре билгеләнә. Бу көннәрдә кызлар һәм малайлар нигездә кабинетларны җыештыралар, чүп утыйлар. 4нче ширекне өйдә генә дистанцион укып тәмамлагач, мәктәптә дуслары да сагындырган. Шуңа күрә кушылган эшләрне йөгерә-йөгерә башкаралар. Хезмәт хакы турындагы сорауга исә өйгә әтиәнигә алып кайтып бирәчәкбез диделәр. Мин быел беренче тапкыр эшкә урнаштым. Бу минем беренче эшем. Мин Саба гимназиясында эшлибез. Барыбыздаган без 1 июльдән 30 июльгә кадәр эшләячәкбез. Минемчә, барыбыздаган бөтен яшь үсмерләрдәген эшләп карарга тиешләр. Алар акча эшләүнең тәмен белер өчен, алар ничек акча кыйммәтен белер өчен эшләп карарга тиешләр дип уйлыйм. Беренче көннәрдә һава торышы бик әйбәт булмады, кояшлы көннәр булмады, шуңа күрә без гимназиядә идәннәрне юып, җыештырып, тузаннар сөртеп, шулай көнне үткәрәсе булды. Аннары инде көннәр җылыткач, һава торышлары ачылып киткәч, әйбәт булгач, кояшлар чыккач, без инде бакчага чыгып барыбыз да бөтен кызлар белән чүпләр утыйбыз, сулар сибәбез. Мин быел беренче тапкыр эшкә урнаштым. Мәктәбебезнең дә бик сагынган идем, шуңа күрә мәктәптә эш барын белгәч, иң беренче булып шушында мөрәҗәгать иттем. Биредә инде без чүп утыбыз, чәчәкләр утыртабыз, малайлар пишен чаба. Шулай ук без кабинетларны егыга әзерләдек, идәннәр юдык, тузаннар сөрттек. Малайлар да сынатмыйлар. Триммер белән пишен дә чабалар, территорияны да тәртиптә тоталар. Кызларга чүп ташырга да җитешәләр. Теге елны без лагерьда эшләгән идек. Теге дуслар белән дә. Хәзер без малайлар белән пишен чабабыз һәм җир казыйбыз. Җәй айларында эшкә урнашу балага акрынлап олы тормышка аяк басарга, җаваплылык хисен тоярга ярдәм итә һәм үз-үзенә ышаныч тудыра. Шулай ук ул үзеңне төрле һөнәрләрдә һәм өлкәләрдә сынап карарга мөмкинлек тә бирә. Хезмәт хакы алу бала өчен шатлык та, горурлык та. Оешмаларга бүленгәндә аларның яшьләренә карап һәм аларның психологик үзенчәлекләренә карап эшләр билгеләнә. Бу ни өчен шулай? Мин инде социаль педагог буларак үзебезнең балаларны бик якын беләм, бик күп беләм, аларның гаилә хәлләрен дә беләм, аларның психологик үзенчәлекләрен дә яхшы беләм. Чөнки эшләр оешмаларда эш төрләре төрлечә. Малайлар нигездә пишен чабуда, бу эшләргә кирәк пишен чапканда шкыралы монда триллер тора. Моны кичкенә балаларга 14 яшькә яңа тулган гына 7нче класс малайларына биреп булмый. Шуңа күрә нигездә 8, 9, 10 класс малайлары башкара бушны. Бакчаларда бар кичкенә балалар белән эшләүчеләр, бу безнең младший воспитательләр дип әйтгәндә бала караучылар, алар шулай ук аларның хезмәте бик авыр, монда тәҗрибәле балалар кирәк. Бигрәк тә өйләрендә кичкенә балалар булган, аларны карарга, тияниләренә булышкан балаларны билгеләргә тырышам. Нигездә оешмаларда балалар инде чүп утауда, менә бар безнең берничә оешма, кагаз эшләре белән балаларны бухгалтерия эше белән җәлеп иткән оешмалар бар. Минем үземдә гимназиядә ике укучы минем белән кагаз эшләрен балаларның документлары белән эшләргә булышам. Яңадан әйтәсе киләм, безнең оешмалар бар, балаларны күбрәк эшләтә торган оешмалар бар. Балалар белән якын килеп, аларны яратып, чынлаптырып эшкә аларны җәлеп итә торган оешмалар бар. Аларны атап китә, менә шуларның берсе Гафел оешмасы. Күпләп балаларны ала, балаларны эшкә өйрәтүдә, аларны тәрбияләүдә бик нык ярдәм итә. Алим ПМК оешмасы. Авыл безнең шәһәр советында Расих Мубаракович менә 9 малайны эшләтә җәй көннәрендә пишен чаптыра, аларның һәрберсенә бу эш коралын бит әле триллерны алар беренче тапкырда күргән мөмкин. Аларны аңлата, өйрәтә, тәрбияли. Монда эш кенә түгел, хезмәт хакы алу гына түгел, тәрбияше дә бара. Безнең бит төп максат ул ягда. Менә безнең коммуналь хуҗалыкта шулай ук 9 малай эшли. Алар шулай ук пишен чабуда, монда 8нче класслар. Шулай ук Илнур Габизович бик ныклап алар белән аралаша, сөйләшә, аңлата, тәрбияшен бик нык алып бара. Укучыларга узган еллардагы шикелле түләү мәсьәләсе калды.
Бу инде бюджетта эшләүчеләргә 12,130 сум, бюджеттан тыш вне бюджетта дип әйтгәндә эшләүчеләргә 14 мең. Шулай ук яңадан өстәп түләйбезнең хезмәт биржасын. Хезмәт һәм мәшгульлек биржасы ул өстәп бирә 2250 сум һәр укучыга. Безнең узган елдан кирде яңалык балаларны самозанятый үз мәшгульлек белән эшләтү. Бу гимназиядә 8 укучы эшли үз мәшгульлек белән, авыл советында 3 укучы эшли июнь аенда. Һәр айда 3 айда дагы авыл советында да 3 бала эшли, 9 бала үз мәшгульлек белән. Аларның бәяләре 13130 кулларына. Ләкин шуннан инде 4% налог алып түлиләр. Жәй ойлары сизелми дә узып китә. Балаларның жәйге ялын ямьле дә, кызыклы да, шул ук вакытта файдалы үткәрүдә хәзерге вакытта көн тәртибендә тора. Коронавирус белән бәйле вазгыятькә бәйле рәвештә әлеге мәсьәлә быел бигрәк тә актуаль булып кала. Яз жәй фасылы дәвамында безнең якларда күркәм юла булган чисталык өмәләре гөрли. Күпләрнең теләге шүп-шардан, пычрактан, искедән арыну. Мәңгелек йортыбыз булган зиратлар да чиста каралган булырга тиеш. Кичә Сабаның Гали Закиров урамындагы иске зиратта узган өмәдә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бел дигән гыйбарәнең асылын берәүгә дә аңлатасы юк. Исән чакта ничек матур яшәсәк, теге дөньяда да шулай кирәк. Зиратлардагы өмәләр турында башкача шәрехләп тә булмый. Бүген менә районыбызның якты күңелле кешеләре, алар төрле оешмаларда хезмәт куючылар, бердәм җыелып өмәгә килделәр. Кулларында чалгы, печән чапкычлар туктамый эшләп тора. Эшлисе җирлек зур, чистарту кыры киң, зиратның мәйданы 2 гектардан артып китә. Бу Сабаның борынгы зираты. Монда 1700 елгы каберлекләр бар. Аларда җирләнүчеләр, борынгы Сабаны төзүчеләр, аңа нигез салучылар. Безнең тарих та шушыннан башлана һәм шушында саклана. Соңгы елларда биредә зур кылачлы чистарту эшләре алып барылды. Олпат агачлар киселде, коймалар җыеп алынып, тере яшеллек белән кырылды. Туялар матур гына тернәкләнеп, изге урынга үзгә бер ям биреп торалар хәзер. Сабаның зиратларын карап торучы Рәшит Минапов бүгенге өмәгә килүчеләр янында үзе дә кайнашып, аларга ярдәмләшеп йөри. Көнебез матур, атна кич, илә хәтле шушыны чабарды торабыз инде, җылның чабыла торган иске зират инде бу безнең. Елдагыча әйткәндә безнең монда иң кадерле кешеләр, сугыштан кайтып, сугыштан соң, ягъни мәсәлән, башка елларны үлгән кешеләр. Монда безнең Бөек Ватан сугышында катнашкан кешеләр. Монда безнең тарих. Бу тарихны һәркем үзенчә саклый белергә тиеш, үзенчә карый белергә тиеш. Менә туганнары ниләре карап торырга тиеш. Безнең бүгенге көндә авыл советына Алланың рәхмәте яусын, бар нәрсәне дә оештырырга тырыша. Ничек кенә булса, җәйнең чорында 3-4 мәртәбә шушында эмә ясыйбыз, шабабыз. Чөнки менә хәзер менә елдан-ел монда үләннәр моторайып бара, печәнгә әйләнеп бара, тигәнәкләр бетеп бара, агачлар бетте дисәк тә була. Менә шушының белән үзебезчә аны тәртиптә тотарга тырышабыз. Моның өчен Расиф Мубараковичка Алланың рәхмәте яусын. Ул һәр вакытта да зиратлар өчен ничек кенә булса да, кайсы ягы белән булса да ярдәмнән ташламаска тырыша. Өмәгә килүчеләр үзләренең кораллары белән эшләсәләр дә, чапкычларга бензин, лескалар мәсьәләсе кайгыртылган. Җирлек башлыгы урынбасары Расих Хасанов үзе дә урында булып, барлык кирәк-яракны алып килеп тора. Дөрестән дә бүген менә иске зиратыбызда Гали Закиров урамында өмә күргәнегезчә 79 организациядән безнең монда яртысы гына килде инде. Әмма ләкин килгәннәр рәхмәт, һәрберсе үзе триммер белән, үзе шапкышы белән, чалгысы белән килгән. Зур рәхмәтемне әйтеп үтәсем килә һәм халыкка мөрәҗәгать итәсе килә. 9000-нан артык халык, монда кемнең генә әби бабасы туган тумашасы күмелмәгән, гражданнар арасыннан беркем дә юк. Әмма ләкин радиога әйтүгә дә карамастан, белдерү бирелүгә дә карамастан, халык зиратларга чыкмый, җыештыруда актив катнашмый дип әйтәсе килә. Һәр сүздә хаклык, һәр сүздә дөреслек бар. Җитәкчеләрнең эш кушуын приказ итеп кабул итмичә, күңел чакыру итеп кабул итсәк, кылган гамәлләребез савап дәфтәрләрен бизәр иде. Өмәләр җәйге сезонда әле тагын да булачак. Мондый эшләрдә күмәк көч бик кирәк.
Hürmetli televizor караучылар, Соба телевидениесінің атна информацион программасы ахырына якынлашты. Без сезнең белән кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырым бүләгем тапшыруында очрашырбыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.